Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hörmetli din kardeşler, sizin ihtibarga Yardım Milli İslam Hayriye Fondu'nun ilgilikli işleri turunda sizlerle şirattagı video jurnalımızı təqdim etəbiz. Bu video jurnalımızda көңілләребезне җикендереп узып киткән Рамазан айының безнең асылын ачып бирергә тырыштык. Июнь айы шулай ук безнең күңелләрдә Ярдәм Милли Ислам Хайрия Фондының күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр белән эшләү буенча Россия президенты грантын утыру белән истә калды. Җомга иртәсендә исә мөселманнар Ураза гаетен каршылады. Һәр мөселман өчен Ураза гаете иң мөбарәк бәйрәмнәрнең берсе. Без мөселманнар Рамазан аеның һәр көнен улылап, Аллаһның рәхмәтенә, бәрәкәтенә ирешергә тырыштык. Кадер кичәсен көтеп алдык. Сөйкле пәйгамбәребез Ураза сабырның яртысы. Һәр нәрсәнең закаты бар. Тәннең закаты Ураза дигән. Гает иртәсен исә гысел кыйынып, чистарынып, пакланып, фитра садакаларын, закатны ияләренә тапшырган мөселманнар мәчетләрдә каршылады. Ураза бәйрәме бик шатлыклы, сөенечле көн. Чөнки без Раббыбызга шөкер кылып, изге Рамазан аенда ураза тоттык. Таравих намазларда катнаштык һәм шулай ук изге гамәлләрне кылырга тырыштык. Яна Аллаһ Раббыбызга ялварып, дуа кылып, Аллаһ бар икәнлеген, ла илаха илляллах, Мухаммадур Расулуллах сүзләргә туры калып, әлбәттә инде зикр ва тасбихта, дуа ва изгелектә, яна шулай төннәрне тәһәҗҗүд намазларын укып, кыямул лейл нафил намазларын укып, Аллаһ Тәгаләгә ялвардык. Аллаһ Тәгалә ушбу тоткан уразаларыбызны кабул кылсын, хата кимчелекләрне гафу әйләсен, һәм яна киләсе Рамазан шәриф айларыбызда бердән булып, бергә булып, менә аны күрергә Аллаһ Тәгалә насип ва мияссәр кылсын. Иртәнге сәгатьләрдә Ярдәм мәчетенең фарыз залларында, коридорларында да, хәтта ишек алдында да алма шәрлек урын юк иде. Коридорлар да тулгач, халык урамда җыела башлады. Намазлыкларын чирәмгә җәеп, гает намазын укыр өчен үзләренә урын җайлый башладылар. Сөйкле пәйгамбәребез үзенең хадисендә: "Айларның иң зуры Рамазан ае, көннәрнең иң зуры җомга көне" дигән. Быел мөбарәк Ураза гаете изге җомга көненә туры килде. Икеләтә бәйрәм булды. Хак Тәгаләнең изге сүзләрен, Коръән аятларын тыңлап, тәкбир әйткәннән соң яңгыраган бәйрәм вәгызе мөселманнарны тагын да тәэсирләндерде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә, хөрмәтле мөмин мөселманнар, кадерле дин кардәшләребез, инде бик әһәмиятле мөмкинчелек бирде. Ягъни ай буе без Аллаһ Тәгаләгә якын булдык. Без ураза тоттык. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ас-сауму ли ва ана аҗзи биһи", ягъни ураза ул минеке, һәм әҗр савабын да Аллаһ Тәгалә һәрбер махсус адәм баласына хаслап бирә. Шуның өчен җәмәгать менә бу бик кудрәтле һәм инде әһәмиятле Рамазан шәриф аебызны Аллаһка шөкер уздырдык. Һәм яна шулай ифтар мәҗлесләрендә катнашкан адәм балаларга, яна шулай ярдәм кулын сузган туганнарга Аллаһ Раббыбыз хәерле бәрәкәтләр, хәерле тормышлар һәм инде максатларга ия булырга Аллаһ Тәгалә насип итсен. Һәм инде яна ушбу я Рабби ифтар мәҗлескә килгән туганнарга, килгән дусларга Аллаһ Раббыбыз разый булсын. Чөнки инде менә бу бик әһәмиятле һәм инде күркәм гамәлләрне Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән әлбәттә инде бердәмлектә башкарырга Аллаһ Тәгалә насип әйләде. Һәм инде җәмәгать менә бу бик әһәмиятле һәм инде күркәм гамәлләрне Аллаһ Тәгалә риядан кылмыйча кабул кылып, хата кимчелекләрне гафу әйләп, Аллаһ Тәгаләгә ялварып, дуа кылган вакытта дуаларыбызны ишетеп, һәм яна шулай тасбихларыбызны зикр әйткән вакытта ушбу зикрләребезне Аллаһ Тәгалә кабул кылып, хата кимчелекләрне гафу әйләп, туры һәм инде хакыйкый юл белән мөмин мөселманнар булып, һәм инде әхлакый яктан да, әдәби яктан да бер-беребезгә дә әлбәттә инде кардәшләр икәнлеген онытмыйча
Allah Subhanahu ve Teala koşkan emirlerge buysınıp, tıygan gamellerden tıyılıp, dostluk münasebetlerini nıgıtıp, haminde anı ayrılmışa Allah Teala koşkan iken mine bu gamellerini başkarırga Allah Teala barşabızga da nasip etsin. Yıl davamında zarıgıp gitken, Allah Teala'nın bar cihanга бүләк итеп бирелгән Рамазан айы bir mezgilde uzdı da gitti. Ярдәмдәге iftarlar, гыйбадәтләр, тәрәвих намазлары туганнарны, дусларны, фикердәшләрне берләштерде. Без бу айны тагын да мәгънәлерәк итеп, игелекле гамәлләр кылып, рухи яктан байып, ел дәвамына җитәрлек мая туплап калырга тырыштык. Сөйкле пәйгамбәребез, әгәр кешеләр Рамазан аеның бөтен хасиятләрен, савапларын белсәләр, бөтен ел әйләнәсе Рамазан айы булуны теләрләр иде дигән. Şu Ramazan ayında biz urazat tuttuk, sabır ettik. Şu an meçitte jığılıp Allah Teala'ya rahmetler aytабыз bizge sabırlık bergen için. Bunda biz ay boyu urazat tuttuk. Hem şu Allah Teala'dan sırayız bizning şehirge, bizning cumhuriyetimizge, hem bizning memleketimizge tinchlik bersin. Hem Bunda ko'p kishi jila siz ko'rdingiz. Shu ko'p kishilar ular jila vaqtida albatta Alloh Taala duosini qabul qiladi. Ярдәмдә iftarlarını оештыручылар да, стәлләрне коруда катнашкан волонтерлар да Аллаһ Тәгалә ризалыгын өмет итеп савапка омтылды. Рамазан буена ярдәм мәчете чатырларында 36 меңләп кеше авыз ачты. Сөйкле пәйгамбәребезнең Имам Тирмизи тапшырган хадисендә китерелгәнчә, кем ураза тотучыны ашатса, аңа ураза тотучының әҗер савабыннан киметелмичә әҗер савап булачак диелә. Бу хадис изге Рамазан аенда тырышлык күрсәтергә, ярдәмләшергә һәм игелек эшләүне артырга тәрә. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды изге Рамазан аенда ифтарлар уздырган изге күңелле бәндәләргә рәхмәтен җиткезә. Эшләрендә уңышлар тели, алга таба да хезмәттәшлеккә өметләнеп кала. Рамазан ayında уза торган ифтарлар чын мәгънәсендә төрле милләт, төрле дин кешеләрен, барча халыкны үз тирәсенә җыя. Җәмәгатьчелекне, өммәтне берләштерүдә зур фактор булып тора. Иң беренче мин бу ифтарларны зур бәйрәм дип саныйм. Чөнки әйтеп киттем инде менә шундый заманнар бар иде, ураза тотучылар калмаган иде, авыз ачтырны кашып-пысып кына эшләр иде менә җитәкчеләребезнең шушы авыз ачтырулары ул бик зур әйбер инде. Һәм менә монда өммәтне берләштерү дигәннән менә мөселманнар бит инде әле без күп дисәк тә практик кавайт итә торган мөселманнар өммәтнең караганда гомум халыкның 3-4%, 5% гына. Biz de ayrım avullarda, ayrım yerde vakitte, vakit ezde görünəbiz kimdəndir көңілді düşərgə mümkün. Əminə şuşanın yerde müngərləgən kişi jıyılğaş, ol bizden endi işte saflarımız da küp ikenin, anın artqanın da, anda küp miyəşlər var, ümitlik iləşək barın görsətib, bizden indidir bir dert uyatayındı. Hem indi mənə qonaqa şaqırılı da, mənə vağızda da itib gittim. Hatta bir Hristiyan din əhəli də, Müslümanların xəli nişik olam ikən deyib, şu iftarga uraza bulab kelgan. Benim yanında oturdu. Uşaq qattım men аңа. Şuna görə kimlərgədir bu birinci adımını yasarğa da yardım etə biter. Менә qaysı yaqdan qarasam da, mənə mында indi bik matur itib uyushtirilgan. Менә ничә минут içində bütün kişini, xətlə minglәгән kişini aşatıb işirtib өлгерделәр. Allah'ın rəhməti olsun uyushturuvchilarga. İftarlarda biz birləşib yeyinabız, сөйләшәбез, авызлашабыз. Бик күңелле ул безне шулай объединяет. Ураза ул безнең иешле гамәл. Һәр мусульман кешегә без ураза утырга тиеш. Биш обязательный әйбернең берсе инде. Ул безне чистарта тәннәребез генә түгел. Ну, также и күңелләребезне, безнең душын чистарта. И шуның өчен мин аны бик файдалы дип күрәм. Иң беренче дин өчен, иман өчен бик файдалы. Ну, итән өчен тоже җиңеллек без күрәбез. Күңел күтәрелә. Монда бит кеше ашар өчен генә килми, рухи азык алып кайта. Менә
Укыган намазларыбыз барыбыздың да кабул булса иде. Ихластан тоткан уразаларыбыз кабул булса иде. Алдагы елларга да мөселман дусларыбыз белән, кардәшләребез белән очрашырга насыйп итсен. Монда мөхит икенче төрле. Җылы мөнәсәбәт, каршы алалар матур, азан ишетеп, хәзрәтнең укуы күңелләргә рәхәтлек бирә. Йылдан ел көтеп алабыз, күбәябез, субханалла. Ир-егетләр дә күп, балалар, сабыйлар да күп, әби апалар да күп. Һәр көнне менә мөселман кардәшләремнең артуына мин бик шатмын. Волонтерларга рәхмәт әйтәсем килә. Зур түземлек, сабырлык сырала кешене хөрмәт итеп, шулай ашатып, чын күңелдән аларда бит рузада. Алла разый булсын. Елның елында ярдәмдә Рамазанда волонтер булырга теләүче егет-кызларның, апаларның исәбе-хисабы булмый. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен әҗер-савапны өмет итеп, күңел кушуы белән килә алар бирегә. Мин вообще Украинадан кайттым. Татар телен бик белеп тә бетермидем. Хәзер туган илем Казан. Монда кайткач дингә тартыла башладым. Дугалар өйрәнергә. Менә бу ярдәм мәчетендә шушындай ифтар бар икәнен белгәч, иптәш кызларымнан сорап, миңа да барырга ярыймы дип, алар белән менә монда булышырга дип килдем. Шун күңелдән йөрим. Ире обедта и кичкә менә ашатырга киләбез, аннан соң инде умирать иткәч кенә кайтып китәбез. Бик миңа менә бу ниләр ошый. Мондагы эшләүчеләр дә үземнең күңелем тынычлыгы өчен дә, үзем өчен дә бик зур савабын да, рәхәтен дә күрәм. Монда килгәндә мин йөгереп шатланып киләм. Монда бит төрле кешеләр килә. Мужчиналар да килә, ураза тоткан кешеләр дә килә. Менә аларга ярдәм итүемнең рәхәтен дә күрәм. Волонтерлар арасында ярдәмгә мохтаҗларның тормыш көнкүрешен бик якыннан белгән кешеләрне дә очраттык без. Әстерханнан килгән Зөһрә Басаид Батталованың кызы Адиләгә үз вакытында бәллүр кеше диагнозы куела. Шулай булуга карамастан, кыз бала югары уку йортында белем ала. Журналист булып эшләргә хыяллана. Әмма хыяллар чынга ашмый кала. Бүген Зөһрә апа күңелендәге бар игътибарын назын авыру балаларга бирә. Бүген без монда җыелдык авыру балалар белән, әниләре белән. Бүген көн урысча дип әйтим инде День защиты детей. Шуңа күрә көндез без чакыра алмадык. Менә бүген кичкә чакырдык балаларны мәчеткә. Минем фикерем иде шул балаларга мәчетне күрсәтергә, имам белән таныштырырга. Имам килеп безләр монда укыды балаларга. Әлхәмдүлилләh. Алар килделәр, конечно, балалар әниләре белән. Ник дисәгез, һәрбер балада ДЦП. Алар бигрәк тә әз чыгалар иләреннән. Шунларга күрә мен бүген аларны чакырдым. Менә бераз гына общение булсын дип инде. Аларга бигрәк тә дефицит общения. Монда килеп алар менә бер-берсенә сыкланып, сөйләшеп бик шат булдылар. Аларга бүгенге көн инде бик зур бәйрәм. Сөйкле Пәйгамбәребез галәйһиссәлам, Аллаһ юмарт, һәм ул юмартлыкны сөядер дигән. Рамазан ае дәвамында мәчетебезгә килеп, тормышына хәерле бәрәкәт сорап, шулай ук вафат булган якыннары рухына дуга кылучыларга гадәттәгечә махсус бүлмәдә генә түгел, коридорда да имамнарыбыз нәсихәтләрен биреп, дуга кылып, янәдән-янә Аллаһка мөрәҗәгать итте. Мул ризыкларга, хәләт-сәтләргә ирешергә насыйп итсәң иде. Бу садакалар Раббның кабуллардан кылып, Раббның әҗр савапларын үзләренә күрергә насыйп итсәң иде. Июнь башында Ярдәм Хәйрия фондының 2000 еллар башыннан бирле күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләрне тернәкләндерү юнәлешендә алып барылган хезмәте югары бәяләнде. Ярдәм Хәйрия фонды Россия президентының гражданнар җәмгыятен үстерүгә юнәлтелгән грантлар бәйгесендә җиңеп чыкты. Шулай итеп, йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез социаль проекты турында мәгълүмат тарату, күрмәүчеләр белән бәйле проблемаларга җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итү өчен мөмкинлекләр артты. Агымдагы елның 11 июньнән старт алган бу проект үз эшен матбугат очрашуы белән башлап җибәрде. Грант бирелгәннән соң күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр укыту тернәкләндерү курсларына беренче тапкыр 1 июльдә җыелачак. Проект тәмамланганчы 2019 елның сентябренә кадәр 5 төркем җыелып, 225 кеше белем бирү һәм тернәкләндерү курслары узачак.
аларга психолог һәм медицина ярдәме күрсәтеләчәк. Алай гына түгел, күрү сәләтеннән мәхрүм булучыларга җәмгыятьтә үз урыннарын табырга да ярдәм итәчәкләр. Шулай итеп, күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләрнең тормыш сыйфаты яхшыртылачак. Биредә алган белемнәр тормыш сынауларын җиңелрәк узарга ярдәм итә. Күңелдә ниндидер бер җиңеллек. Моны сүзләр белән генә дә аңлатып та биреп булмый ди Дагыстаннан ярдәмдәге тернәкләндерү курсларына килгән Умайзат Илдарова. Тормыш арбасын үзе генә тартып баручы бу мөслимә бу юлы курслардан гарәп брайлен өйрәнеп, Коръән укырга өйрәнеп кайтып китте. Умайзатның киләчәктә нияте үз төбәгендәге күрмәүчеләрне изге китапны брайль язуында укырга өйрәтү. Ислам динендә алган белемеңне башкалар белән бүлешү бик хуплана. Есть у меня планы тоже, если получится, поделюсь с другими своими знаниями. Есть незрячие тоже у нас. Они хотят изучать Коран тоже, да? Или как? Хотят каждый, но у каждого же не получается ехать. И вот еще пальцы вы должны быть такие вот чувствительные, да? Да. Ну, это очень трудно, но несмотря на трудности, все равно хочется читать, учить. Дагыстаннан ярдәмгә курсларга килгән Әминә Кункуева белән без узган елның октябрь аенда Ингушетиядә күрмәүче мөселманнар өчен оештырылган йөрәкләрне яктыртучы дип аталган Коръән укый бәкесендә танышкан идек. Ул чакта ук мине Әминә киң күңелле, аралашучан, ярдәмдәге курсларны сагынып искә алу белән хәтергә кереп калды. 11 яшеннән кояш нурларын күрүдән мәхрүм калган бу кыз бала төнәтләндерү курсларына беренче тапкыр Сөләйман мәчетенә килә. Коръән укырга өйрәнә. Бу юлы Әминә ярдәмгә берничә мөселманны алып килде. Без алда әйтеп үткән Умайзат Илдарова шуларның берсе. Ул аларның уңышларына сөенеп бетә алмый. Вот сейчас мы, группа приехали из Дагестана, и вот девочки, которые первый раз приехали, они уже учатся читать Коран. Вот я вспоминаю, как у меня все это было, и вот по новой у меня эти чувства радости, вот восхищения, вот эмоции, вот как бы наполняется, и вот и рада за них тоже, что они вот так смогли, да, вот они уже есть у них представление, они уже получили первые азы чтения Корана и смогут уже учиться читать Коран. Вот и за них рада, и свое вспоминаю. Вот просто, я не знаю, вот как еще сказать, но это очень такая милость от Всевышнего для нас, что и нас Он не обделил познанием чтения Корана. Пеймахан Ганзаева да Умайзат Илдарова кебек ярдәмгә килеп Коръән укырга өйрәнгән мөслимә. 4нче сыйныфта күзе начарланса да Пеймахан югалып калмаган. Кизләрдә махсус предприятиедә эшләгән. Кисловодскида массажистлар курсларын тәмамлап, хәзер участок хастаханәсендә хезмәт куя. Әминә Кункуеваның якын дус кызы Мәдинә ярдәмгә беренче тапкырына килүенә карамастан, рус брайле белән укырга өйрәнеп кайтып китте. Максатчан күз балага күзләр тимәсен. Библиотека слепых и слабовидящих. Әлбәттә, төрткеле нокталардан хәреф җыеп уку беркемгә дә җиңел бирелмәй. Күрмәүчеләр юкка гына. Бармакларыбыз безнең күзләребез дип әйтмидер. Вначале, да, было трудно, теперь уже легко. А в чем заключается вот эта трудность? Ну вот, запомнить это все, на ощупь все это понять. Вот было трудно, теперь вроде нормально. А вот что ты посоветовала бы таким людям, которые решатся изучить этот брайль? Ну, главное, конечно, чтобы у них желание было это все освоить и старание. Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһи ва сәлам үзенең бер хадисендә: "Иләрегездә Коръәнне мөмкин кадәр күбрәк укыгыз.
Коръән укылмаган өйдә яктылык аз, яманлык күп була. Һәм анда күңелсез вә борчулы яшиләр дигән. Изге китапны укыганда аның бер хәрефе өчен 10 әҗр савап ирешә диләр. Азапланып, көч тегеп укучыларга, Коръәнне башкаларга да өйрәтүчеләргә икеләтә савабы килә икән. Мин күрше белән үзебездә күзләнүендә мәчетләргә 3 ел йөрдем. Анда 3 дуга Алхам-Кафала фалакны өйрәндем алар белән. Но сорадым мин алардан, кайда мәйтәм өйрәнергә мөмкин безгә күрмәүчеләргә. Алар без белмибез өйрәнергә кайда икәнен. Әле бер кайда да юк диделәр. Шунда күңел төшәдер, алар өйрәнәләр, мин тыңлап утырам. Но алар әйттеләр, барыбер аларның укытучылары әйтте, бар сиңа савап була. Син Коръән аларга ярдәм итәсең, күршегә күтәреп алып кайтып нитәдер маңа гел күтәрешеп йөрдем Коръәнне. Бар савап сиңа апа языла дип әйтәләр инде, җаваплар алар менә. Шулай әйтеп шуннан башланды менә мәчеткә йөрүләрем минем. Анам монда кайчан булыр микән, кайда ишеттерем микән, кайчан булыр микән, что безнең өчен дә күрмәүчеләргә шулай укырга Коръән и намазлар дип гел уйланадыр инде. Венера апа, син бит инде хәзер бармаклар белән җыртып Коръәнне укыйсың, әйме? Әйе. Менә шул дәрәҗәгә җиткәч, менә Коръәнне укыйм бит инде мин дип шатланасың бит инде. Әйе, шатланам. Аннан соң менә ярдәмдәге белемнәр алгач, монда кешеләр белән аралашкач, синең тормышың никадәр үзгәрде? Шул хакта әйтәм безгә. Минем нык үзгәрде, мин әнигә дә әйтәм. Әни әйтә, минем нем уже зихенем икенче. Таспихтарда бүтәннәрне булдырылганча дугаларны өйрәтәм ул. Но намазга минем балам хәтерем юкты. Мин бүлешәсем килә инде. Ана бер абыйны өйрәттем, намазга бастырдым торы. Ул сорады инде, менә өйрәт әле, пожалуйста, намазга дип. Аны да бастырдым шулай. Бүлешәсем килә. Нәрсә мин беләм, үзем дә тырыша өйрәтергә, чтобы алар да бүтән кеше өйрәнсен. Минем улым 13 ел элек вафат булды. Аңа дуга укыйм. Улыма аңа барып җитсен димен инде дугалар. Әтиемә, нәнәмә барып җитсен дугалар. Нинди шатлык. Мәчеткә бит инде барып үзем бара алмыйм анда. Үзем укыса тизрәк барып та җитәр дип уйлыйм инде. Үземә дә җиңелрәк. Ярдәмдә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар барганда, Рамазан укулары оештырылып, тәҗрибәле психолог Марсель Султиев лекциялар алып барды. Курсантларга психолог ярдәме килеште. Берәүләр үзләренең куркуларыннан һәм комплексларыннан арынса, икенчеләре исә тормышка, туганнарына карашын үзгәртте. Рамазан айында бүләкләр күп ди. Күп була инде. Шул доктор Марсель мин Аллаһ Тәгалә Субханаһу ва Тәгаләдән бүләк дип кабул иттем. Янарга ышанып, үземнең проблемаларымны, инде içimдә булган серләремне сөйләдем. Ул миңа булышты. Ислам дини буенча ничек психологик точка зрения белән инде аңлатып бирде. Ничек карарга бу үзеңдәге булган инде авырлыкларга инде дә. Ул мине өйрәтте. Һәркемнең үзенең проблемаларын решениесен табарга мөмкин булган. Аның дәресләре миңа бик булыштылар. Мин дөньяга үңгә караш белән карарга башладым. Хәзер күзләрем дә бер сак уңайланып китте бераз. Төсләре дә менә куелып, зәңгәр, куе зәңгәр булып китте, кызыл, куе кызыл булып китте. Очертания предметларның сыннары да яхшырак күренә башлады. Ифтарга, сөхөргә дә үзем генә самостоятельно үзем генә бара башладым. И апаларга да булышырга уже мөмкинлегем булды. Үземә ничектер уверенность күбәйде инде, ышанычым күбәйде үземә. Андагы тормышымда аның биргән киңәшләре белән карап, яурылыкларны үзем җиңелеп чыгарга мөмкинлек таптым.
Австралиядә яшәүче милләттәшләребез тарихи ватаннары Татарстан белән бәйләнештә яши. Казанга еш кайталар, элемтәне югалтмыйлар. Быел да Казанда футбол буенча дөнья чемпионаты барган көннәрдә 33 милләттәшебез Казанда кунакта. Алар Бөтендөнья татар конгрессы ярдәме белән Изге Болгар җиренә сәяхәт итте. Башкала җәүһәрләрен тамаша кылды. Милләттәшебез Шөһрәт Вәлиев башка елларны Казанга гаиләсе белән кайтса, быел исә уллары мәктәп тәмамлау алдында торганга Шөһрәт әфәнде үзе генә килгән. Ярдәмнең дусты экскурсовод Равшания ханым Миңнуллина Австралиядә яшәүче милләттәшләребезне, Вәлиләр, Садрыйлар, Чанышевлар нәселләре дәвамчыларын Ярдәм хәйрия фонды белем бирү, тернәкләндерү үзәге белән таныштырырга дип алып килде. Кунакларыбыз аңа бик рәхмәтле булып калды. Мен Казанга ничә тапкыр килдем. Бундай җирнең барлыгын белмәгәнмен. Беренче буна Равшания ханымга бик зур рәхмәт. Ул безне алып килеп монда күрсәтеп, мондый җирләрдә бар икән дип күрсәтте без өчен. Мин бик шаккаттым. Инде яхшы җир, сез бөтен тырышып эшләйсез, монда ярдәм итәсез, изге эшләрне кыласыз, Алла кабул кылсын. Бундай җирдә эшләгән кеше үзе шу чикәйтәм, үзенең эшләрен сырт ярдәм итә бит, шундай мискин балаларга үз күңелдән, нимәсендән ярдәм итә. Бу бик изге эш. Улар да шу Алла юлында ярдәм итә, шу мискин балалар өчен, аларга да яхшы тормыш булсын дип, яхшы көннәрне күрсен дип, буны инде күп кеше кыла алмый. Инде әлбәттә без бик зур рәхмәтләребезне әйтәбез килә шу шундагы бөтен волонтер кешеләргә, эшләүче кешеләргә бик изге эшләйләр монда. Biz ошондай бик шат булып монда килгән өчен, без элек вакытта без белмәгән идек, инде Аллага шөкер килеп шуны аңлап, инде безнең балалар белән дә килеп шу өйрәнсә бик әйбәт булар дип уйлыйм инде. Инде ничектер шуны күп кешеләр ярдәм иткән өчен. Чөнки мәчеттә инде әлбәттә мәчеттә ислам динне өйрәтәләр, әмма инде сырттагы кешеләргә ярдәм иткәннәр бик әйбәт, чөнки кандай булса да сырттагы кешеләр, бәз кешеләр бик авыр халәттә яшиләр. Бу да инде булар бик ярдәм иткән өчен шуңа бик шат булдым, чөнки biz ничек булса да ислам динендә безгә өйрәтә, колыбыз киң булыш кирәк, ярдәм итәргә кирәк. Шуңа күрә бу инде шундай яхшы үрнәк булды безгә. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион имам сүз сәхифәсе көтә. Без сезнең белән саубуллашабыз һәм ярдәм мәчетенә июль аенда ир балалар өчен булачак рухи сәламәтләндерү курсларына чакырабыз. Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләребездән разый булсын, әҗрен бирсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле азиз дин кардәшләр, Рамазан айы узып китте. Шул айда без Аллаһның ризалыгына өмет итеп ураза тоттык. Шул айда Аллаһ Раббыбыз үзенең соңгы илчесенә, сөйкеле пәйгамбәребез Мөхәммәд алейһиссәламгә изге Коръан китабын иңдерде. Ай буе без Коръан укыдык. Инде кылган гамәлләребез өчен Аллаһ Раббыбыз риза булсын. Әлхәмдүлилләһ, изге гамәлләр Рамазан айы биткәч тә бетми. Һәм дә инде һәр вакытта мөселман кеше изге гамәлләрдә булырга тиеш. Булсынмы ул әти-әнигә хөрмәт күрсәтү, туганнар җебен ныгытумы, яки башка гамәлләр, мухтаҗларга, ятимнәргә ярдәм кулын сузым булсын, барысы да изге гамәлләрдән санала. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә булай диде: Кемдә кем Рамазан айының уразасын тотып, соңыннан Шәввал айының 6 көн уразасын тотса, ул кеше 1 ел ураза тоткан кебек әҗр савабын алыр. Инде Аллаһ Раббыбызның кушканнарына буйсынып, тыйганнарыннан тыйылып яшәргә барчабызга да, хөрмәтле азиз дин кардәшләр, Аллаһ Субханаһу ва тәгалә насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.